мин татарча сөйләшәм. Шәһәрдә, авылымда мин татарча сөйләшәм. Кайда гына булмасам да, мин татарча сөйләшәм. Тәле калганда да мин татарча сөйләшәм. Исәнмесез, саумысыз дип. Бүген сезгә эндәшәм. Барыгыз да ишетегез. Мин татарча сөйләшәм. Исәнмесез, хәерле көн. Мин дә сезгә эндәшәм. Акция безнең исеме. Мин татарча сөйләшәм. Мин татарча сөйләшәм. Мин татарча күп беләм. Кирәк икән, мин сездә татар телен яратам. Яз җитте, тәрәзәле ачтылар, тып итләр, эре тамчылар. Кайда сон яңа тукай үкенебез. Кайда şimdi, kayda bez ses. Мин татарча сөйләшәм. Гази салам телендә. Яшьлек гүле хамамсы. Мин озат өйләндә. Дөнья буйлап өлкән халыкларга эндәшәм. Чөнки мин татарча сөйләшәм. Мин татарча сөйләшәм. Мин татарча сөйләшәм. Мин татарча сөйләшәм. Нишлисең, я? Син каян чыктың әле? Син монда нишлисең? Тирҗеп, конышлыйм. Тәрбиесез. Нәрсә? Тәрбиесез. Что учиться? Скорее за мной. Мин татарча сөйләшәм. Мин татарча сөйләшәм. Исәнмесез? Сез татарча сөйләшәсезме? Сөйләшәм. Исәнмесез. Сез татарча сөйләшәсезме? Хотите, мы вас научим? Повторяйте за нами. Мин татарча сөйләшәм. Исәнмесез? Сезнең исемегез ничек? Минем исемем Оля. Сез татарча сөйләшәсезме? Әйе, сөйләшәм. Сатуебез барасызмы? Рәхмәт, сату әйбәт бара. Сәлам. Исәнмесез? Синең исемең ничек? Минем исемем Вика. Син татарча сөйләшә беләсеңме? Әйе, мин татарча сөйләшәм. Син ничәнче сыйныфта укыйсың? Мин 5-нче сыйныфта укыйм. Сиңа татар теле дәресләре ошыймы? Әйе, ошый. Исәнмесез, Венер Галиевна. Исәнмесез, Гүзәл? Сез татар язучыларын шигырьләрен беләсезме? Беләм, әйе. Сезгә Габдулла Тукай шигырьләрен танышмы? Әйе, таныш. Берәр шигырен сөйләп күрсәтә аласызмы? И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Бик рәхмәт. Исәнмесез? Исәнмесез? Сез татар халык җырларын беләсезме? Беләм. Алтын алакаларымсынды алырсың микән алка. Алтын алакаларымсынды алырсың микән алка. Без менә шулай татарча сөйләшәбез. Кушылыгыз безгә, дуслар.